28 июльдә Ширеккөл паркында «Древо жизни» мәдәни ағарту проектының икенче чарасы үтә. Бу юлы ул Удмурт милләтенә багышлана. Проектны Казан мэриясе һәм Татарстан халыклары ассамблеясы оештыра. Чаралар Россия халыкларының мәдәни мирас кысаларында Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Бу турыда тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә сүзне коллегам Айзилә Батырхановага тапшырам. Исәнмесез, эфирыбызны актуаль әңгәмә белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге башлыгы Алина Миневалиева. Алина, исәнмесез? Хәерле иртә. Исәнмесез, Айзилә. Древо жизни мәдәни ағарту проекты уңышлы гына башланып китте. Менә инде киләсе чарага әзерләнәсез. Ул Удмурт мәдәниятенә багышлана. Әлеге чарада безне нәрсәләр көтә? Чыннан да біз быел Казан мэриясе тарафынан Древо жизни деген проектны башлап җибәрдек һәм чираттагы саның 28 июльдә кичке сәгать 6-да Ширеккөл паркында узачак һәм сез әйткәнегезчә Удмурт мәдәниятенә багышланган. Гомумән алганда әлеге проект Идел буе халыкларының мәдәниятенә, аларның телләрен, мәдәниятен саклап калуга, үстерүгә һәм популярлаштыруга юнәлтелгән һәм чираттагысы нәкъ менә Удмурт халкына да багышлана. Әлеге чарада без Удмурт халкының милли уен кораллары, милли җырлары, аларның биюләре белән танышачакбыз. Шулай ук декоратив гамәли сәнгать мисаллары белән дә танышачакбыз. Инде кичкенә балаларга да безнең махсус 2 мәйданчык оештырыла. Ул әкият аланы дип атала. Анда инде балалар Удмурт халкы әкиятләрен тыңлаячак һәм алар белән турыдан-туры танышачак. Балачак аланында инде алар Удмурт халкы уеннарын үзләре уйный алачак. Гомумән алганда менә бу проектның идеясы ничек туды? Чөнки без беләбез, беренче мондый проект 14 июль көнне ул Маргип мәдәниятенә багышланды. 2021 елда Казан мэриясе туган телләр елында туган телләргә багышланган төрле чаралар, төрле проектлар башлап җибәрде һәм әлеге Древо жизни проекты да былтыргы башлангычларның уңышлы дәвамы дип әйтергә була. Чөнки безнең республикада төрле милләт халыклары яши һәм без аларның барысында кулачлап, аларның барысында игътибар итәргә телибез. Һәм шул сәбәпле барлыкка килгән әлеге әлеге башлангыч бу проект. Алга таба да безне нинди мәдәниятләр белән танышу көтә? Алла боерса, шулай ук әлеге проект августта дәвам итәчәк быел. 11 августта һәм 25 августта киләсе чаралар узачак. Алар Мордва һәм Чуаш халыкларына багышланачак. Һәм менә ничек уйлыйсыз, әлеге проектның уңышы нәрсәдә? Менә беренче чараның нәтиҗәсенә дә килгәндә безгә бик күп кешеләр килеп, чара дәвамында да, чара беткәч тә бик күп кешеләр килеп үз фикерләрен белдерде. Мондый чаралар кирәк, Казанның нәкъ уртасында. Чыннан да әлеге чара бик кызыклы һәм бик файдалы һәм бик уңышлы дигән шундый фикерләр ишетергә туры килде. Андый фикерләрне ишеткәч, әлбәттә инде алга таба да дәртләнеп, канатланып эшлисе килә һәм уңышы Татарстанда яшәүче төрле милләт халыкларына игътибар итү, аларның мәдәниятләренә игътибар итү һәм аларның байлыгын, аларның мәдәни мирасын башкаларга да күрсәтү һәм казанлыларга таныту. Монда бит әле казанлылар гына түгел, килгән кунаклар, туристлар да таныша аларның мәдәнияте белән. Һәм шунысы да үзенчәлекле дип әйтер идем. Бик зур рәхмәт, Алина. Әлбәттә инде бу проект уңышлы булсын. Рәхмәт бик зур сезгә.